Утыралар ди шулай иртән иртүк Болгар радиосы студиясында иртәнге шәйләр һәм эзлиләр ди гаилә бәхетле гаилә формуласын. Эзли дип инде ачыклары һәм калган башка кешеләрнең фикерләрен ишетергә теләп утырабыз бугайбыз. Языгыз әле 8917-85-95. Языгыз дуслар, сез үзегезне бәхетле гаиләдә яшим дип уйлыйсызмы? Һәм сезнең өчен бәхетле гаиләнең формуласы нинди булырга тиеш? Бер радио тыңлаучыбыз булай дигән. Хәерле көннәр, иртәнге шәйләр. Гаиләнең бәхете гомере хатын-кыздан тора. Күп очракта гаилә башлыгы ир кеше дисәк тә, гаилә белән хатын-кыз идарә итә. Ләкин ир кеше моны аңларга тиеш түгел. Яшь чакта мин дә үз сүземне ир белән кара-каршы талаша әйтә идем. Вакыт үтү белән аңлыйсың, бакырышып бер нәрсә дә хәл итеп булмый. Ир сөйләп бетерсен, тынычлансын, аннан син үз сүзеңне әйтәсең, шул вакытта гаиләдә таркалмый, нервада бетми, ир дә үзен баш дип саный. Хатын әйткәнне эшләп куйса да дип куйган әле. Менә килешмәслек түгел, чөнки күп очракта бит инде ират күкрәк кага, мин гаилә башлыгы, мин әйткәнчә була дип. Кем хуҗа? Барысы да хатын-кызның акыллыгыннан һәм зирәклегеннән тора инде ул. Нәрсә дисәң дә, әйе.